Bismillah, elhamdülillah, ve salatu vesselamu ala Resulillah, ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Allah subhanahu ve teala aytkan sözleri bizden dürüst kılsın, faydalar alırga her birimizge Rabbim nasip etsin. Bizniki 4-nji oturuş, Allah koşsa şul tematikabızga bugün Allah koşsa şulay uк iki пример алырбыз, iki пункт алырбыз, кайсыда кайсы эшләрне адам баласы эшләсә, булсын ир белән хатын арасы, булсын iki брат арасы, булсын сеңелләр арасында, әти-әни арасында, хат нинди взаимоотношениеда булсын, әгәр дә шул эшләрне күп эшлиләр, часто эшлиләр, то әлбәттә аларның отношениялары савана, отношениялар савана. Иң беренчесе ул безнеке бер-береңнең хатасын эзләү. Бер-береңнең хатасын, бер-береңнең ошибкасын эзләү. Ошибкасын эзләү кичкенәдә дә и зурда да. Зур ошибка булса да, кичкен ошибка булса да, шуны адам баласы эзли йөри и үзенең шарик, үзенең партнерында күрә, булсын әние, булсын хатыны, булсын ире, хут кеме булсын. Хәтта үзебез арасында да булса, если шундай әдәтебез булса, һәрбер вакытта кешенең хатасын эзләсәк, зур булса да, кичкенә булса да, незначительный хатасы булса да, то без ул кеше белән йылы отношенияларда була аламыбыз. И ул дөрес тә түгел, адам баласының хатасын эзли йөрергә. Аллаһ Тәала безне яраткан шулай, без оныта торган бәндәләр, безнең хаталарыбыз күп, һәрберебезнең хатасы бар. И кеше аксын ясаса, кешенең хаталарын эзләүдә әлбәттә дә таба. Хот нинди яхшы идеальный кеше булса да, хәтта яндылар була алмый, адам баласы кешенең ошибкасын таба, зур булмаса кичкенәсен таба, кичкенә булмаса тагы да кичкенәсен таба. Шулай ир белән хатын арасында әлбәттә дә бер-беребезнең хаталарын эзли йөрсәк, негатив който якка направленный булсак, әлбәттә дә безнең арабызны ул нишли, безнең арабызны сылыта. Еллар үтә, вакыт үтә, вакыт еллар үткәч, может китерергә зур талашларга, может быть, даже и кайбер вакытны айыруларга да китерергә Алла сакласын. Шуннан без әйттек, адам баласы һәрбер вакытны тырыша кешенең яхшы ягысына багырга. Шулай ук яхшы ягысына багырга, яхшы эшләрен сагынырга и яхшы позитивный, яхшы отзывлар аның турында айтырга. Ул хәзердә багасыз, вот известный Алиэкспресс доставкалар булсын, кайсар интернет-магазиннар булсын, һәрберсен эшли, ата берегез, пожалуйста, миңа яхшы отзыв. Языгыз минем турымда яхшы отзыв, чтобы минем ниястә товарымны алсыннар. И чыннан да отзывларны укыйсың, халык яхшы яза бу товар турында, синең уже впечатлениең складывается, что бу товар на самом деле яхшы. Хотя андай булмаса да. И безнең дә отношениебез шулай булса, адам баласы турында яхшы отзыв айтсак, яхшы сүз айтсак, шул кешегә уже үзгәрче халык та карый башлый. Кайтабыз үзебезгә, үзебезнең обществобызга, әгәр дә без семейный бите вопросларны калдырсак, үзебез арасында, үз авылыбыз арасында, обществобыз арасында артында кешене яхшы сөйләсәк, нинди яхшы булыр иде. Как обычно, кешене сүзгә алсалар, күп вакытны сагыналар аның който ягасын. Шулай бит? Който ягасын, к сожалению. Без сезләр белән киресенчә яхшы ягасын кешенекен сагынсак, качан ул юктыр. Үзенең каршында бәлки син айтасыңдыр. Ниятеңне кемдә белми, ләкин кеше үзе булмаганда, халыкка бер-берең белән дусын сөйләнгәндә, ниндидер мероприятиедә, обществода юк кешенең яхшы затларын исенә төшерсәң, айтсаң, то әлбәттә дә ул кешегә кешеләр яхшы бага башлый. Яхшы бага башлый, яхшы отзыв була. И шунда әдәт безнең арабызда булса,
Әлбәттә дә сразу кешенең исемен айткач ук безнең башыбызга сразу яхшы уйлар килә. Бак, ул яхшы, ул аның турында шулай, шундый эшләр эшләгән, әлхәмдүлилләһ. Безгә шул кирәк. Әниястаның эшендә нинди нияте, ул Алла белән үзенең арасында. И ровным счетом шулай ук семьяда да. Әгәр дә син вниманиеңне акцентировать итәсең кешенең яхшылыкларына, то ышаныгыз, отношениялар бик яхшы була и бик йылы була. Ул касается иргә дә, хатынга да, әнигә дә, әтигә дә, балага да, бөтенебезгә ул касается. Даже укыганнарга да, укымаганнарга да, бөтенесенә кешенең яхшылыгына акцент ясарга, нежели койтылугына. Әтте кешенең хатасы бар, һәрбер адам баласының хатасы етә, и без внимание бирсәк кешенең хаталарына, безнең вакытыбыз да, көчебез дә, бер кайтышыбыз да етми, сөйләп тә бетерергә, изләп тә бетерергә. Шуңа күрә безнең динебез дә безне чакыра. Аллаһ Тәгалә кеше турында, безнең динебез әйтә, кеше турында берсе ниестә яхшы уйлагыз, нинди булса проблема булса, тырышыгыз, ниндидер причина анарга уйлап чыгарырга, киресенчә түгел. Шунда безнең хәлләр, шунда хәлләр яхшы булыр иншаллах. Шул беренче основасы, беренче инде бүгенге дәрестең беренче основасы, кайсы безгә отношенияларда бик яхшы файдалы, йылы, бер-беребезне аңлауга китерә. Икенчесе ул беләсез миястә турук сөйләү. Турук сөйләү имеется в виду дөреслекне и откровенно и искренне. То есть әгәр дә бар ниндидер сезнең конфликт, ниндидер отношениегездә сывану, и син ул кеше белән телисен кушылырга, йылы булырга, то обязательно утырасың да икәү, если ике кеше булса, утырасың да и сөйлисен конкретно туру, откровенный вопрослар бири. Бер нинди оялы юк, бер нинди әткәмкәле виләт итү юктыр, а именно турук, чтобы сезнең отношениегез яхшы булсын. Ниестә сине беспокоит ит. Ниестә сиңа ошамый, ниестә миңа ошамый. Шул затларны яхшы, нормальный, яхшы тәртиптә yetkезү кешегә, ул үзе бер зур мудрость, именно yetkезү. Аят бар кайсы Аллаһ Тәгалә, без сезнәр белән аны алган идек. Ва мин аятиһи халака лакум мин анфусикум азваджа. Аллаһның знаменияларыннан сезләрдән үк хатын-кызны ул яратты, чтобы сез аларда тынычланыгыз, яхшы гына бергә торыгыз, успокоение табыгыз. Ва жа'ала байнакум маваддата ва рахма. И сезнең арагызга мәвадда салды, шәфкатьлек салды и яратулык салды. Мәвадда сүзе ярату, мәхәббә сүзе тоже ярату. Но онда әзгән отличается тәфсирчилар, кайбер муфассирлар шуллыты ярату сүзен беләсезме ничек тәфсир кылалар? Алар айталар, вот шул мәвадда имеется в виду сүз, но в данном случае мында ир белән хатынның отношениясына кагылган. Бер-берсенә ату дигән ошамаган затны или теләгән затын шундый яхшы рәвештә, яхшы методикада. То есть ата торган затыңны или теләгән затыңны син яхшы методика белән, яхшы рәвештә, тәртип белән атасың үзеңнең хатыныңа, үзеңнең иреңә, үзеңнең коллегаңа, бәлки үзеңнең шулай ук әти арасында, бала белән родительлар арасында шул сүзләрне айту. Аңлыйсыз, мавадда сүзе не только ярату, а шул яратуны кайбер муфассирлар объяснять итә, разъяснять итә. Айткан затыңны дигән син атасың шундый рәвештә, кайсы яхшы тәртипле рәвештә, то есть ул кабул итә торган рәвештә. Шулай бит? Ул була да как раз турук, откровенно вопросларны бер-берегез белән сөйлисең, просто и все. Потому что может кеше ояла, может яхшысынмы, нидер анарга ошамый, нидер аны беспокоит итә, и ул вакыт үтә, айлар үтә, еллар үтә, и вакыт үткәч шул зат үскә чыкмаса, бер-бересе белән проговаривать ителмәсә, сөйләмәсә, то ул все равно кашан нишли, йылып,
как снежный ком аталар, так и зурая, еллар үтә, и бер көн может килергә дә. Да, и уже зур конфликт может китәргә, оннан күзләрен ачалар да ир белән хатын яталар. Коннак монда безне керески тавыш чыкты, вроде бы берни дә юк иде, и батничек булды. На самом деле бар булган. Просто кеше или внимание бирми, или ничектер онута бара, я бәлки решится, я бәлки калыр и тому подобное. Шуннан икенчесе турук сүләү, яхшы методика белән теләкләреңне бер-беребезгә yetkезү. Ул атабыз бүтән отношенияларга кагыла. Абсолютно бөтенесенә. И кеше уже аңлый башлый синең мотивыңны, сине уже аңлый башлый. На самом деле бәлки просто элементарно ул белмәгән. Икенчесе ул үзгә семьяда тәрбияләнгән Давыд, син үзгә семьяда тәрбияләндең. Сиңа ниястә, допустим, сиңа ниндидер эшләр кайсы үдә эшләнә, ул нормально, а анарга ниястә, может, вообще ниястә бу эшли, нинди затлар эшли. Аның семьясында моны эшләмәгәннәр. А моның семьясында эшләгәннәр. То есть разные воспитание, разный үй, разный тормыш, разный әни-әти, разное общество, разные адәтләр, тәртипләр, адәтләр, и кеше воспитывается шунарда, и ул саны что нормально. А иренеке или хатыныныкы или коллегасыныкы, хоть кемнеке булсын, үзгә вообще взгляд на жизнь. Шуннан аталарда не сошлись характерами, и тетеллер. На самом деле не сошлись одно, и как раз следующий этап тотуна шул булган ташларны, шул булган угылларны тихана турайтасың, кисәсен, тигезлисен, бер-береңә сөйлисен, аңлатасың, бездә ут шулай иде, бездә булай, бездә бу ярамаган иде. Аңлыйсызмы? Хәтта үзебез арасында да, общество арасында да төрле воспитанный, төрле халык булган. Аңлыйсызмы? И ул бернинди монда зазорны ояты юктыр. И кирәк тәлдә утырып, прям глазу на глаз сөйләргә, потому что икегезнең дә бер цели. Икегезнең дә семья саклау, семья үстерү, балалар үстерү, обществоны саклау, ике коллега булса ниндидер общий эшләрен саклау, берчебезнең бер целебез. И, соответственно, утырып сөйләү, обговаривать итү ул обязательный эш, обязательно. Но күп вакытны без, может быть, и yetkizalmıyız теләкләребезне, потому что или можем кычкырып атырга, или в грубой форме атырга, и кешегә авыр кабул итәргә. Даже ир булса да, хатын булса да, кеше кашын прям вот аталар кычкырып или критиковать итеп, анда принижать итеп, ул авыр аны кабул итәргә. Ул может кабул итәр, дәшмәс, но ул эшенә яр да, аныкы ул все равно узакка бармый. Шуннан турук, откровенно, искренне сөйләү, ул бик яхшы. Пример китерәбез, ничек элкәге халык үзләренең семьялары белән алып барганнар. Монда бер пример китерә, бер әлбәттә дә адам баласы мужик, элке вот эшкә китә булганнар, кешеләр как будто семьялары белән саубуллаша вусига. Потому что телефон юк, интернет юк, вот атик, анда ничә 100 еллар элек хабар етәлми, машиналар юк, бик серьезный хабарларны инде дәүләттән дәүләткә ебәрә булганнар, регионнан регионга атлар белән, анда да бәлки бер ай барадыр. Шуннан хабар таралу булмаганда, шундай вакытта ир халык акча табарга, семья шатырга табарга чыга булган үгә инде как будто ничүтли соңгы көне сабуллаша, бәхилләшә, сүләшә, васыят яза утыкай кемгә ничек, дулары булса, ниләр булса, весь сүләп китә. И шундай бер ситуацияда тоже бер ир кеше китә дә хатыны кала балалары белән. Ниндидер вакыт үтә, и шул ирнең баласы үлә. Шул ирнең баласы үлә, баласы үлгәч иртә белми, ул юктыр үдә. И ир ниндидер вакыттан соң evine кайткач, хатыны үзен каршы ала. Иртә белми, что баласы үлгән юктыр. И хатын каршы ала, ничек яхшы сүзләр белән, бу сагадан ук яхшы ала, ничек эшләр, яры килдең, анда яхшы сүзләр белән, вот ничек хәзер әйттек, вот позитивка яхшы хаталарына юнәлми, а именно яхшы якларына, ирнекенә юнәлеп сүздәшә, каршы ала, ашагысы килә, ашата үзен, яхшы гына битә сөйли, аңлата,
Аннан соң гына хатын уже тиха гына тотына сүләргә ирем дигән, әгәр дә сиңа кем булса дулкка акча бирсә, ни булса дулкка бирсә, и шул дулкны килде дә хозяины сорый дигән, син нишләр идең шундый вакытта? Әгәр дә алса дигән дулкны хозяины биргәнне синең ачуң килер миде? Конечно, юк. Ул безнеке түгел, ул безгә дулкка бирде, без анарга кинәнеп кайтарабыз дигән. И шул сүзләрдән соң шундый сүзләрне атып, как бы предисловие язган аныклы ирен и айта, безнең дигән балабыз вафат булды. Аллаһ Тәгалә бирде безгә, ниндидер вакыт без аны тоттык, асрадык, и ул дигән кире аны алды. Әлбәттә дә ире ценит итә башлый хатынын да, что шундый подход белән, яхшы әдәп белән ул аңлатты, даже шундый зур авыр потеряны, бала булмаслык үзгәсен. И шундый примерлар күп. Әлтеге халыкта бик күп булган шундый примерлар. Без просто аларны ишмәдек, кайсылары китапта язылып калган, кайсыларны язганнар, без шуларны укыйбыз и аңлыйбыз. На самом деле бик күп шундый ситуациялар булган. И әйтәм, безнең арабызда да яхшы сүз белән, тәртип белән бер-беребезгә обращаться ителсәк, хоть нинди взаимоотношениеда, хоть кем арасында, то әлхәмдүлилләһ безнең семьялар, балалар, общество безнеке совсем үзгә була, совсем үзгә була. Нәк бездә, может быть, күп вакытны, вот кемне сагынмасыннар иде шундый разговорларда, аталар шул кеше, бу шулмы, бу тутара весь күпме койтылык бар. Дальше сөйли, так и кеше. И ата шулмы, шунды машинада ире шунды, соң бу ту. Һәр бер кеше, любой кешене сагынма, висесен только койтылык айталар. Шунда эшләгән, шуны булган, теге моны ту. И мин ул кешене белмим, син ул кешене белмисең, и все равно синдә отпечаток кала ул шунды кеше, който кеше. Потому что обществоны постоянно който сөйли. Аңлыйсыз? Шуннан может быть бездә авылда, шунды кеше, кайсы реально авторитетный, кайсы вис кеше үзен уважать итә, вис кеше ярата үзен, вис кеше ценить итә, может быть и шунарга була юктыр да, шулай. Потому что аны да атсалар висесе яштан таки сөйле, шулмы ул таки шыр койтылыкларына кешенекенә акцент ясый. Вот. Әгәр дә кешенең яхшылыгына акцент кеше ясаса, совсем үзгә, синең башың да уйлый, аны уйлыйсың яхшы да, курыкмыйсың аны белән барырга да, сөйләргә дә, йөрергә дә. Бу таки бер-беребездән куркабыз, потому что теге бер-беребезгә якын килмибез. Вроде якын да түгел. Шуңа күрә основной бу сүзләрнеке, основной бу историяларнеке шул, что кешенең яхшы ягасына багу, акцент ясау ул бик макталган эш динебездә. И әлхәмдүлилләһ без дә тиха гына тырышабыз кешенең яхшы ягасына гына багырга. Яхшы ягасына, потому что ул безгә реально файда китерә и обществобызга ул реально файда китерә. Шулай ихтирам белән әлбәттә дә инде хатын-кызга үзләренең ирләре белән сүләргә, общаться ителергә. Монда пример китерәләр. Безнеке Саид ибн аль-Мусайиб бар да, табиин, известный табиин, кайсы Мәдинәдәге табиин, 7 зур фақих ученыйның берсе булган Мәдинәдә. Шунардан риваят предание килә, что аның кызы ата без дигән, үзебезнең ирләребез белән сөйли идек шулай, ничек сез сөйли идегез правительләрегез белән. Анардан килә, анын уже имра, анын хатыны уже ата. Саид ибн аль-Мусайиб шул преданиялардан килә. Чем полностью достоверностына үзем төшмәдем, но цепочкадан шулай предание буенча килә. Без дигән сөйли идек үзебезнең ирләребез белән шулай, ничек сез сөйли идегез үзегезнең правительләрегез белән. Мондай мисал китерә: аслахакаллах, афакаллах. Демек, Саиду кашан ниндидер вопросны решать иткәндә, без дигән шундый подход как раз и бирәйдек. Первый күтәрәйдек ирләребезне, сөйләйдек, аңлатайдек, махты идек. Аслахакаллах, ул инде Аллаһ Тәгалә сине
дөрүсләсен, Аллаһ Тәала сине тигезләсен. Шундый аларда фраза. Хәзер дә арабларда шундый фразалар бик күп. Аллаһ Тәала афу итсен сине первый килә дә. И шуннан соң гына дигән соответственно разговорны башлый. То есть яхшы ихтирам белән күрсәтү. Но хатын шулай сөйләсә ире белән, ну шаныгыз ир тагы да анарга тырыша ниясә, тагы да яхшылык күрсәтергә, тагы да яхшы сөйләргә. Потому что алар бер-берсе белән бәләнгәннәр. Монда bir пример башыма килде хәзер. Риски китте дә шул темага. Бәлки иншалла турарак килер. Шулай ук ясность атырга үзеңнән вот шул разговорда теләгәңне. Тегенди скрытый булмасын, атмысын, атасын, нидер телисен, уроды теләмисен дә. То есть ясно үзеңнән сүзеңне атасың, ниясте сине беспокоит итә, ниясте сиңа кирәк, ниясте синнән тели, ниясте син миннән телисен, прям четко, чтоб кеше аңласын и эшләсен шуны. Или наоборот, ниясте эшләмәсен. Соответственно, ул сразу була алмый, потому что анарга вакыт кирәк. Но шул процессны башлагач, эффект, результат булмаса да уже кешегә яхшы була, потому что ул ниятләнә үзенең отношениясын яхшыртырга. Хот кем белән семья, хатын, әти, дусты белән, бөтенесе белән. Аннан без алабыз берәр Аннан шулай ук кешенең арасын булса, без разница хоть нинди взаимоотношенияны, ул кешенең берче айыпларын, който якларын нишкә искә төшерергә тиги. Аталар казый тиги, таки исенә төшерә. Кеше ошибка ибәргән, Алла сакласын, атабыз бөтенебез ошибка ияләре. 1 ел тому назад, 10 ел тому назад, или вообще яшьлектәндер бер ошибка. И таки шул айыбына таки нишли, таки баса, таки акцент ясый, каждый раз напоминает, и кешегә тем самым авырлык китерет. Ол, конечно же, бернинди яхшылыкка китерми, бернинди конфликтный ситуацияны решениега ул зат китерә алмый. Потому что он наоборот өстигенә бара. Вот. Шуннан ниндидер бер конфликтный ситуациялар безнеке булса, хоть кем белән, то кирәк иң беренче әзген тына төшәргә. То есть әзген нервны туктатасың, әзген тынасың, әзген көч аласың. Әтеге канарлау вакытны риски шундый бергәләнеп, койты сүзләр айтып, шул негативта каняп, вопросларны без сезләр белән решать итәбез. Хоть нинди ситуация булса да. Шул темага бармы вопросларыгыз? Давайгыз бер вопрос хотя бы. Кемдер Зөфәр абзый монда вопрослар бирәйди, ул юктыр бүген. Заместитель юкманыкы? Заместитель да юк. Права рукасы юкмы кемдә? Апаларда юкмы вопрослар? Айтсагыз бар, хәзер кагыз малайлар сезгә ручка белән итәр. Бармы вопрослар? Яхшы. Булмаса, күчәбез бер пункт, кайсы әлбәттә дә шул отношенияларны елата, яхшы ясый и каты ясый. Әттеге отношения белән хатын арасы, әни белән бала арасы, потому что ике брат арасы, ике сеңел арасы, семьядагы булган отношения, ул бик важно. Если атабыз семьяда яхшы, добрососедский, доброжелательный яхшы отношениялар булса, виз яхшы була. Бала да киңәнә йөри, үзеңә дә яхшы була, әниә тең дә сине кайгыртмый, киңәнә башлый. Икеше киңәнгәч, яхшы хәлдә булгач, изгелекне дә күбрәк эшли, күбрәк
кешеләргә дә булыша, күбрәк үзен дә бага башлый, көчүп таныштарныкы була башлый. Проблема булгач инде анын вес акылы көчү китә шул проблеманы уйлауга, решать итәргә. Шуннан шайтан ике кеше арасына тыгыла да, и тыгылгысы да килеш, чтоб айырырга аларын. Самый инде иң яратылган шайтанның эше, әгәр дә ул шуны эшләсә, анарга үзе зур шайтаннарның инде алып баручылары анарга зур бүләкләр бирә, әгәр дә ул ике кешене айырса. Әгәр дә ике кешене айырса. Монда имеется в виду, не имеется в виду только семьяда, а именно, во-первых, семья, они ати, ике брат, вот такой, ике кардеш, ике мусульман, ике мәшет, ике тагы булса тагы. Бөтенесе шунарга кагыла. Шуннан ул отношенияларны саклау бик кирәк, и аның результаты бик көчле, бик көчле. Шуннан айталар, ир белән хатын дигән ул бер-берсен тутыра, просто бер-берсен тутыралар алар. Аннары шулай ук бер-беребезгә яхшы йылылык табуда, отношенияларда ул кешегә һәрбер вакытны, әлбәттә дә катын-кыз тагы да инде алар более эмоциональный халык, более күп аларга сүләгәнне яраталар, яхшы сүзләр айтканны более алар күбрәк яраталар. Шуннан аларга время от времени инде постоянно, может булмас, но время от времени аңлату, что син бәяле кеше миңа. Потому что кеше оныта ул шулай. Шайтан килә әйтер, яратмый ирен үзеңне, күптән бакканы да юк, дәшми дә кит, турасыны моны белә. Потому что чынлап койты уйларны китерә ул. Шундай сүзләр, шундай подход ул шайтанга просто юл бирмәй, все, и весь яхшы отношение була. Шул ике кардәш арасында. Шуннан айтасың анарга время от времени вакытлап, син анда мин сине белмим, уважаем, мин сине яратам, син анда ланнарыбызны багасын, уны күрәсен, ызбаны ару тутасын, анда аш пешерәсен. Анын эшен как бы әзген күтәрә төшәсен, и анарга ул яхшы була, күңеленә яхшы була, и соответственно сиңа да ул шундай яхшы пожеланиялар белән килә. Монда мисал могу китерергә ниәсте, Пәйгамбәр саллаллаху монда бетә ике мусульман турында, ике ир турында. Әгәр дә дигән сез бер-берегезне яратсагыз, то ахбирху ад дигән үзеңнең кардәшеңә, что мин сине ниәсте яратамын. Монда шуннан күп вакытларда ишкәнсездер, анда зур ученыйларга вопрос биргәндә дә пиротелар, о анда шунда мин сине Алла риза өчен яратам, аннан вопросын бирә. Бу теге әйтән дә Аллаһ Тәгалә сине яратсын, кайсы өчен сез безне яраттыгыз. Шуннан үзебезнең арабызда да просто сөйлим, и үзем бер як полушарием белән теге әрәнә йөрим, обществомызны безнекен. И на самом деле, может быть, бу сүзләр хәзерге заманада уже дико булырга. Шулай бит? Потому что шулай ул әзәйде. Арабызда шундый сылыклык була башлады, даже үзебезнең арабызда да, что мондый сүзләрне ишетә бездә удивлясь ителәбез. Ничек син можешь айтырга кардәшеңә анда мин сине яратам. Аңлыйсызмы? Хәтта Пәйгамбәр заты, әгәр дә сиңа кеше, монда имеется в виду Алла өчен, потому что бер направление, бер киблабыз, бергә намазга йөрибез, бергә бер-беребезгә булышабыз, и шайтан кирә. И шундый сүзләр вот такая, вот представьте, сиңа айтсен кем булса, айтканы бармы кемгә булса, кайсыгызга булса. Ну бардыр айтканы, но редкость. Ну вот представьте, айтсеннарга любойыбызга, анда шул мин сине яратам Алла ризалыгы өчен. Безнең нинди эффект булар иде. Ул кеше турында син бер качанда ниясте? Който сүләмәс идең, който уйламас идең. Просто айтам, ну нахуй конесинде ничек айталар. Атегинде, ну шундый мактауды кеше булмаса да син все равно аны който сүләмәс идең. Потому что ул бак нинди сүзләр сиңа айтты. Андай сүзләрне айтырга ул буквалар, харфләр, ну аны айтырга тау таш таки көч кирәк. Просто айта алмыйсың син аны кешегә.
Ну, без илешмен, потому что на самом деле он элкеден элки киле, что ики кишины отношенияларда ол бер-бирине атю, слова поддержки, слова да ниндер комплиментлар ол килешкениш. Шуннан может быть кайбер кишлер аңламас та аны, особенно может әзген картарак поколение, аны атям Аллаху. Но безге bu sözlerine bilip diha gana уже вот такай яшьләребезгә, балаларыбызга, аннарыбызга, анукаларыбызга уже киргизергә кирәк шул понятияларны, чтобы тагы вакыт үткәч алар уйламасын, что динебез шундый сухой зат, как бы, а именно динебез кайсы отношенияны да саклый, сату алуны да саклый, бүтүн затны экономиканы да саклый. И шундый сүзләр, казалось бы, незначительный сүзләр, алар безнең отношениябызны яхшы тота. Просто так вот кеше дөньяга килде, яратты и до конца своих дней анын отношениясы яхшы булмады. Отношения всегда кирәк нишләргә, тота белергә кирәк. Тота белергә, подпитывать и синеки отношения яхшыра бара. То есть яхшырта барасын синен. Если үзебездә багабыз кеше белән, допустим, атнасаң сөйлисең, калякыт итәсең, аяна бер кадр чыгасы, чай эчәсез кадр природага яхшы. Бер ярты ел, бер ел шетмайыгал уже сыгынасың, да, ничектер ераграк буласың, звонить итеп келәми, хален да белгек келәми, иштәсең ниндер авырлык күргән, я чыгышырлар, ничектер баргың да келми, потому что кеше сыгына бара в любом случае. Шундый подпитывающий затлар отношениега ул кешене вот тота и всегда ул нәг вот атасыз үзебез вот карт поколение элки виз халык бер дейди, виз шакырсан килә иде, сорамынчыкта килеп булыша иде. Вот шул ул бар да, потому что алар постоянно булганнар вот бергә. Бу булышкан, теге булышкан, анын бәләсе булган, виз авыл барып күтәргән, йөрүткән. И шул зат аларны тоткан, потому что алар белмәгән как таково, что шул зат аларны тота. На самом деле алар неосознанно может быть эшләгән, но әлки шундый вакыт иде яхшы, что халык күберәк бергә иде. И хәзер ул әзәя, потому что может быть неосознанно эшләгәнгә күрә, как бы не смогли безгә передать шул основаларны, кайсылар белән без тотсак, шул основаларны эшләсәк, безнең дә отношениялар яхшы була. Аңлыйсың? Но без тыха, Аллага шükür, Аллах Тәала ачты. И без беләбез сезләр белән, что шундый затлар, шундый эшләр, шундый адәтләр безне йылы тота отношениябызны. Әйтик инде бөтен ягыдан. Яхшы, безнеки 35 минут үтте. Нинди вопросларыгыз бармы? Сылым тарапından indi bu мәхәббәт бер-бер бетәдер арасында бу инде телефоннар да баккан бик яхшы булышкан. Телевизор var. Потому что кеше бете yalnız kalsa da интернетен ача да виз зад виз дөнья каршында и бете обходится инде. Kardeşsiz de bir saat, 2 saat может утырып, 3 saat катайбы. Шулда вакытын инде таза булыша бу яларында. Но хазирга вот атям вот заманада может быть, ну, в основном көп зат направлен кешене просто отвлекать и буталарга теги бесполезный эш белән, хезмәт белән и кеше онытыла и берни дә кирәкми башлый. Шуннан телефон, да, үзенең лептасын вносить итә, но все равно син без можем ул телефонны үзебезгә эшләргә шулай. То есть үзебезгә файдага. Шул телефон, звони, пожалуйста, сөйлә. Ниндидер эш ебәр, шакыр тоже ул кыска юлны, озон юлны еңел кыскарта шул булсын телефоннан. Кем вот мешать итә, допустим, часто они элке бара алмыйдың кабылса, үзгә городта торсаң, киләлмисең, ха телефон, кем мешать итә вот аларга да звонить итәргә. Шул ук сеңгелеңә, шул ук братыңа, бәлки еллап бәлки общаться ителмисез. Ителмибез инде. И кемдә мешать итми, звони, файдалан, шул, пожалуйста, телефон белән. Улысы бар, анын плюсы да и минусы да бар. И хотя бы кеше социальный вообще
Киши зат ул социальный, кайсы нуждается кишиде. Яңгыз киши туралмый, авыр шлайбыт. Ул тиеш сүләргә, күрешергә, нидер айтырга, анарга айталар. Ала, бире, ул социальный турган ул иеләшкән халык арасына. И ул яңгыз калса, анарга бик авыр. Телефон, ничек Закария атя, ул как бы аны семьясын да алыштыра, дустын да алыштыра. То есть анын скукасын развеивать итә. Шуннан, может быть, и телефонга киши утыра да, уйлый, что ул яңгыз түгел, кемдер сөйлей анарга, кемдер яза. И уйлый, что яңгыз түгел, и шул анын потребность в это обществода бете башлый. Может, шул да бардыр. Тагы сораулар. Неужели шундай доходчиво аңлатамын? Да? Что сораулар да юкты? Просто сүләргә, нидер демо табырга сүләргә кирәк. Каждый кеше талант должен булырга, чтобы кешегә примерно сүләргә утырып. Просто так без это эш белән генә любой кеше эш белән генә. Ну да, в основном эш белән. Ну, все равно багасын иногда бездә может воспитание шәр. Безгә булмада кашан барасың. Үзгә сөйләшкәндә. Примерно кешегә сөйләйдер, шуны татлы сөйләр примерно. Примерно атканда Ильясын, Рашидтен, Исмаилым, шалай сүйләрдә, шундый кешедә. Аларда значит шундый воспитание яшьләрен бар. Бездә үзгә воспитание. Каждый авылда ничек айрыла, сүйләш белән дә, ни белән дә сөйләшләр. Ну, как раз и катябыз авыл гына түгел, һәрбер урамда, допустим, 30-40 кызба булса, может, күбесендә уже разные анда сөйләш, разное воспитание, и шунарга катябыз. Просто если без более-менее общество арга теләсәк, просто вот енау хәзер ничек әйтте, утырабыз да сөйлибез, не әстә безгә ошый, не әстә безгә ошамый. Шул затларны бер-беребезгә обозначить итәбез, и все, и тырышабыз шул ничек әйтте, движение да барырга. Ну, обозначили, что кешенең яхшы ягын сагыну, ул яхшы безне бергәлеккә итә шулай. Ну, әлхәмдүлилләһ бер польза алдык, все, безгә итә уже үдә, урамда кешенең или сөйләй алмасаң инде кешенең яхшылыгын, хотя бы просто вообще дәшмәскә. Просто дәшмәскә и все. Дәштерәбез. А? Дәштерәбез. Да, дәштерәбез, потому что ну, шылай ул, кашан, да, кешене който ягадан сөйләү ул кешене тындыра. Беләсең менәк тындыра? Потому что на его фоне ул үсә бара. Потому что аны който айтса, ул үзен чувствует лучше. И кешегә яхшы була, кешене сөйләргә който ягадан. Если ул кешене мактаса, то ул үзен чувствует, что бу миннән нирәк, әшәй. Ну, да, и сөйләми. Но ул, конечно, комплекс дөрес түгел. Пускай главный Аллаһ Тәгалә каршында безнең дәрәҗәбез булсын. Син кеше турында яхшы айту, ул иң беренче үзеңә кайта, кешегә түгел. Беренчедән син йөрәгең арулана башлый. Беренчедән авыр сиңа да, может быть, авыр кешенең яхшылыгын айтырга, артында тем более. Вот, и сиңа авыр була, бер айтасың, ике айтасың, аннан сиңа еңеләя бара. И синең йөрәгең арулана бара. И кешегә как таково син общий вообще халыкка злостың, теге ачуың бетә бара. Кирәкми просто ул. И багасын оказывается халык нормальный, теге ничек сөйлиләр андай түгел. Әлхәмдүлилләһ, безнең обществобыз яхшы икән. И ул висебезгә яхшы була. Висебезгә аның пользасы була. Так, тагы сораулар. Ну, барбет бите, кардәшләрең, Да. мәхәлләңдә, допустим, ну, реально бар теге, яратасың кешене. Да, да. Ул яратуына күрә, бар теге, җомадан соңында каласында безнеке бит инде шәкәр. Адәткә инде кергән. Кушаламасың бер-береңне. Сау ашасың. Да, шунда теге, була теге, Алла разылыгы өчен бит инде яратам үзеңне шул затны. Авырана теге, как ничек бит афу итене, афулыкны сорарга Мгм.
шулай яратуына айтырга да инде авыр кешеген нәрсәләр Аллаһ. Ауыр нестетели. На самом деле дөрес подметил, что афулык сурарга, ул афулык сурарга әлдә үзеңнең аягың булмаса, ул вообще просто бик ни. Но афулык вот сурарга тоже авыр. И кешегә яхшы слова признательности. Авыр данный случай шул хадисны китердек ярату. Хотя бы анардан башламасак та анда уважаем сине анда шундый. Все, без уважаю айтсак ул инде да, ярату була. И аны башларга кирәк, хоть кашанда. Мин ул бүген иртәгә ничек берәр көнлек эш түгел. Ары вакыт кирәк. Бер аттың все, калды. Сине иштә үзгәсе, уйлана башлый. Ник бу терминарга булай әйтте? Неужели безнең шунда отношение без, что Аллаһ Тәгалә безне зур дәрәҗәгә куйган, ике брат, ике кардәш кебек, ике тән кебек, то есть бер тән кебек ниде? Ну, разные органнар бетте. Неужели шул? Өч айтасын, синең балаң иштә аны, Зәкәрия. Балаң вопрос бирәнәк син Аллаһка булай әйттең. Син аңлатасың, что безнең динебездә шулай, кешене уважать итәргә кирәк, ихтирам итәргә кирәк. Ул кеше, аны нияте бар, безгә дин кушкан, аны яхшы яктан сөйләргә. Все, и балаң шунарда үсә, вот ул була воспитание. Кирәкми балага вот утырырга да шулай. 2 көннәр буе нотация укырга, укы, эшлә, анда үзгәсе буярый, буярамы, алай бармый. Вот такай бер шундай бер итенеш, бер жест атнасына, и все ете. И бала үзе безне бак кыз, мин допустим помню, ничә яшь булгандыр, ничә миңа аятел курсины өйрәттеләр. Мин засекать иттем, ничә минутта аятел курсины өйрәнәм шуны. 3 минутта өйрәндем аятел курсины. И шул башында калды. И шуннан бирле мин аны өйрәнгән юк бу сил. Ул кемдер өйрәтте миңа, әбиеммедер, помню, бабаммыдыр. Утырды да өйрәтте, все. На всю жизнь кала. Шундай моментлар айына 2-3 булса, все, вот ул була уже не воспитание. Гнобить итү постоянно анда бак эшләмәдең, тегең эшли. Аттек вот ул була как раз кешенең недостатыкларына нишләү, акцент ясау. Ул безгә кирәкми. Ул просто файда китерми. Лучше вообще тогда нитмәскә, дәшмәскә. Вот и хотя бы зашел сорауга. Кирәк, иләшмәгән затны иләштерергә. 20 ничә ел тому назад 5 вакыт намаз укучыга удивительно бага иделәр, шулай бит? Бага иде, төрле сүз айта иде, аңгармый иде, ничек бу 5 вакыт укый, каянларга вакыт килгән, каян дите. Алхамдулилlah, вакыт жетти, ул вис авылыбызга обычный халык тырыша, халык йөри. И вот такай шул ук сүзләр дә вот ровным счетом шулай ук. Вакыт үтә дә и безгә уже нормально була, иләшәбез. И все, и общество күчәя, катыра да, и ана уже авыр була, бер-берсе белән ызгыштырырга. Тагы сораулар. Багам процесс китте, еланасы стихагына. Расслабьтесь, нитмәгез, сорагыз, любой кайсы вопрос беспокоит. Можете үзгә темага сорарга, не обязательно отношения турында. Можете ниясте беспокоить ите. Можете бер история белән халыкка сөйләргә. Полезно, без файда алабыз. Мин үзем лично халык вот сөйли, илкеге вот особенно картлар. Адилша хәзрәт, Алла рәхмәтендә булсын, помню, бара идек, каляк итәдек, яхшы историялар сөйлейді илкегеләр. Не вообще? Бик интересно, ул же кала как история. Бик яхшы. Сөйләмәсәң, итмәсәң, просто югалып китә и все. Сорауларыз булмаса, Аллаһ Тәгалә бәрәкәт бирсен, Аллаһ Тәгалә насип итсен, киләчәк утырышларда да утырырга, савапларын Аллаһ Тәгалә насип итсен. Ва саллаллаху аля набияна Мухаммад ва аля алихи ва асхаби аҗмәин. Җазакумуллаһу хайран.